фатирында көнөзөн өйдә утыру ялыктыра, бала белән бигрәк тә. Ләкин шуңа да карамастан, шәһәрдә балалар өчен күңел ачу үзәкләре бик күп. Бүген без балам багалмам тапшыруы белән нәкъ менә шунда сәяхәт кылырга булдык. Эфирда балам багалмам тапшыруы һәм аның алып баручылары мин Рәмзия Валиева һәм минем кызым Сәйдә. Менә инде без Сәйдә белән Тики-Вики гаилә паркына килеп җиттек. Һәм инде мин әни кеше буларак иң беренче чиратта һәрбер аттракционның куркынычсыз булуына игътибар иттем. Биредә чыннан да балага имгәнерлек, бәрелерлек сәбәпләр юк кебек. Һәм без чыннан да моны үзебез сынап карарга булдык. Иң беренче булып без сикерү батутларына юл алабыз. Киттек әйдә, кызым. Biz инде Сәйдә белән батутлар янына килеп җиттек. Һәм инде хөрмәтле тамашачылар, игътибар иткән булсагыз, һәрбер аттракцион янында кагыйдәләр язылган такталар урнаштырылган. Әгәр дә яныгызда инструктор булмый икән, сез алар белән үзегез дә таныша аласыз. Барысын да бик яхшылап аңлатканнар. Димәк, инде безнең мондый батутларыбыз 3 яшьтән 18 яшькәчә балалар өчен каралган, авырлык 80 килограммга кадәргеләрне дә тота ала. Шуңа күрә рәхәтләнеп балаларыбыз әти-әниләр белән дә сикерә алалар. Biz инструктажны уздык, барлык кагыйдәләр белән дә таныштык. Димәк, киттек уйнарга. Миңа калса һәрбер бала көнөзен шушындай күңел ачу үзәкләрендә уйнарга ризадыр. Без дә рәхәтләнеп күңел ачабыз, ял итәбез. Һәм психологтан сорап китәсе килә, менә шушындай аттракционнар, күңел ачу үзәкләре әти-әни белән балага нинди файда китерәләр икән? Әйдәгез әле, бергәләп тыңлыйк. Күңел ачу үзәгенә бару, ул бала өчен түгел, минемчә, беренче чиратта әни өчен. Чөнки әни андый урынга барып, утырып торала, тынычлап ял итә ала, аның баласынан да нәрсәдер уйный, әнисе уйлауча, бу балага рәхәтлек. Чынлыкта исә күңел ачу үзәкләрендә бик күп тавыш, төрле утлар яна һәм бу бала өчен психикасы өчен баланың психикасын бик ярсыта. Бала өчен әтисе һәм әнисе белән бергә китап уку, бергә уйнау, бергә урамда йөрү дәген күпкә файдалырак. Инде күңел ачу үзәкләре ул ниндидер бизнес индустрияның бер продукты гына. Әгәр дә инде сез балагызны шушындай күңел ачу үзәкләренә еш кына йөртәсез икән, балагыз мондый активлыктан туеп китә һәм аннарсын аның күңелен ачырга көннән-көн авыррак була. Ял көнендә кайда барыйк икән, нәрсә эшлик икән, балабызга ничек күңел ачык икән дип уйлыйсыз икән. Әлбәттә, минемчә, беренче чиратта паркка барыгыз, бергә уйнагыз, актив футбол уйнарымы, ул башка актив уйнармы уйнагыз. Балага сезнең белән контакт кирәк, балага сезнең белән аралашу кирәк һәм бу сезнең аның тәрбиясенә иң зур вклад булыр иде. Тюбингларда кыш көне генә шуарга мөмкин дип уйлаучылар нык ялгышалар. Биредә җәй, көз, кыш һәм язда шуарга була. Һәм без моны бүген исбатлап карарга булдык. Без рәхәтләнеп тюбингта шуарга юнәләбез. Сәйдә үзегенә шуарга курыкканлыктан без бергәләп шуарга булдык бүген. Киттекме, кызым? Тауга менәбез. Киттек, җигердек. Киттек, әйдәгез, шуабыз бергәләп. Балалар күп урында, балалар уенчыкны да, аттракционы да бүлешә алмаска мөмкиннәр. Һәм инде һәр вакыттагыча елау, кычкырыш барлыкка килә. Мондый чиракта психологлар нәрсәләр диләр икән? Әйдәгез әле алар фикеренә дә колак салыйк.
Әлбәттә, даими рәвештә сез балагызга синең үз уенчыкларың бар, башка балаларның үз уенчыклары бар икәнлеген өйрәтергә тиешсез. Әгәр дә инде уенчыкларның хуҗасы сиңа ул уенчыкларны бирергә теләми икән, бу аның хакы. Син ул уенчыкларны аннан тартып алырга тиеш түгелсең дип балагызга өйрәтергә, сөйләргә кирәк. Һәм шулай ук ниндидер ситуациядә сезнең балагыздан уенчык тартып алалар икән, һәм ул юк, мин бу уенчыкны бирмим, минем аны бирәсем килми дип җавап бирсә, сез аның яклы булыгыз. Юмартлыкны башка ситуацияларда өйрәтегез, үзегез юмарт булсагыз, әлбәттә инде сезнең балаларыгыз да шулай ук сезнең шикле юмарт булачак. Аның өчен кайгырмагыз. Ә менә мондый конкрет ситуацияларда баланың үз уенчыгын бирәсе килмәгән чакта бирмәсен. Бирү-бирмәү хакында бу бала үзе хәл итәргә тиеш. Әгәр дә инде сезнең балагызга башка бала белән аттракционны бүлешергә туры килә икән, чиратлашып йөри аласыз дип аңлатыгыз балагызга. Балагызны башка аттракционга алып китсәгез дә була. Шундый җайларны табырга тырышыгыз. Күңелдәге хисләр ташый, хөрмәтле тамашачылар, һәм инде без бераз гына хисләрне тынычландыру йөгәнләү өчен тынычрак урынга кердек. Монда безнең бәләкәйрәкләр өчен каралган аттракционнар, һәм инде шулай ук спорт почмаклары да бар. Һәм хәзер без барысын да үз җилкәбездә татып карарбыз. Киттек бергәле. Сәйдәнең иң яраткан урыны ул шарлар белән тулы шушындый бассейн. Һәм инде шуны да ассызыклап үтәсе килә. Монда безнең әтиләр дә, әниләр дә балалар белән бергәләп ял итә, күңел ачалар. Чөнки бассейн чыннан да зур һәм бик иркен. Без инде рәхәтләнеп уйнадык, күңел ачтык һәм азактан без менә Тики-Вики гаилә паркының җитәкчесе Ирина белән дә сөйләшеп алырга булдык. Ирина, әйтеп китегез әле, Тики-Вики гаилә паркын ачу идеясе ничегрәк барлыкка килде һәм бу паркның үзенчәлекле якларын? Не секрет, что в Казани достаточно большое количество развлекательных детских и подростковых заведений. А основной идеей нашего проекта, который бы отличался от всех других, явилось создание единого пространства для всей семьи, где дети, начиная с рождения и заканчивая подростками уже ближе к совершеннолетию, нашли себе развлечения по душе. И мы считаем, что нам это удалось. Более того, наши гости по тому количеству посещений нашего парка подтверждают нам это. Сделать уникальную игровую зону как для детей, так и для малышей. Кто хочет поиграть в активные игры всей семьей, у нас есть огромное количество игровых уникальных для Казани аттракционов. По выходным проходят обучающие развлекательные мастер-классы. А также на территории нашего парка можно отметить грандиозные праздники. В целом, гости, конечно же, очень довольны, что мы создали такую площадку и проводят в нашем парке всеми семьями все выходные. Потому что посещать Тики-Вики не только интересно и весело, но еще и выгодно. За входные билеты мы берем оплату только с детей. Взрослые, очень маленькие малыши проходят бесплатно. Бик яхшы, Ирина, һәм шуны да сорап китәсе килә. Мин менә әни кеше буларак үзем инде иң беренче кафеларга игътибар иттем. Ялгышмасам, сездә туган көннәрдә үткәрергә була. Ничек еш киләләр туган көннәр үткәрергә һәм инде аниматорлар бармы сездә, сөйләп китегез әле. Да, на вопрос любого родителя, где отметить детский праздник, мы совершенно четко знаем ответ – Тики-Вики. Потому что у нас ежемесячно проходит до 300 детских праздников на большие и маленькие компании, на разные возрасты. И самое главное, что интересно отмечать праздник не только детям, но и взрослым. Потому что у нас есть прекрасные, необычные, уютные банкетные залы. Пока детки отдыхают на аттракционах, наши взрослые могут спокойно провести время в беседах, угощаясь нашими вкусными блюдами детского кафе Тики-Вики.
Ирина, мин инде яшь баланың әнисе буларак шуңа игътибар иттем. Сезнең барлык аттракционнарда куркыныч сезнең кагыйдәләренә 100% туры килә дип, һәм инде һәрбер аттракционда куелган аерым бер инструктор. Сез буларга ничегрәк ирештегез, сөйләп китегез әле. Да, действительно, на этапе подготовки к открытию парка мы понимали, что активити-зона подразумевает создание очень сильной команды, и в этих целях мы приглашали из Петербурга ведущую компанию, которая занимается как раз обучением сотрудников, которые прорабатывали с нами все элементы по безопасности. И, безусловно, мы на данном этапе сами уже поддерживаем тренинги, проведение тренингов у нашей команды. Конечно же, это неусыпный контроль со стороны руководства ежедневный. На территории нашего парка отдельное внимание уделяется противопожарной безопасности. Не секрет, что недавно совсем прошла череда неблагоприятных событий, я бы сказала, даже трагичных. В нашем случае мы очень плотно сотрудничаем с органом прокуратуры, МЧС. У нас предусмотрено несколько эвакуационных выходов, в том числе, которые ведут непосредственно на улицу. У нас есть оборудование и приспособление, размещенное в парке, которое может, так сказать, помочь эвакуировать ребенка из любого участка нашего лабиринта. Также сотрудники проходят абсолютно все необходимое обучение, и любому желающему гостю нашего парка мы можем провести экскурсию и предъявить все необходимые документы. Зур рәхмәт, Ирина, һәм инде соңгы сорау итеп шуны сорыйсы килә. Менә сезнең эш режимы ничегрәк микән, һәм инде социаль челтәрдә сезне ничегрәк табырга мөмкин? Мы ждем наших и взрослых, и маленьких гостей ежедневно с 10 утра до 10 вечера по адресу Петербургская, 9. Это торговый центр «Республика», 0-й этаж, наш семейный парк. Настолько яркий, что мимо наши гости не пройдут. Спасибо. Зур рәхмәт сезгә, Ирина, җанлы әңгәмә өчен. Уңышлар сезгә, бәләкәй кунакларыгыз күп булсын. Жайлыгына менә торган шугалак булмады бу. Китте кызым, башкасын карап карыйк әле. Әлбәттә, балалар өчен шундый махсус урыннар булса, ул бик яхшы һәм кирәкле әйбер. Нәрсәдән өчен ки балалар бакчасындамы ул, мәктәптәме ул, өйдәме ул, шундый горкалар, батутлар, нәрсәләр һәрбер гаиләдә юк булдырып та булмый. Менә шәхси үзем дә күп балалы әти буларак, 4 баланың әтисе буларак, шундый урыннар күбрәк булса, күпкә хәерлерәк булыр иде. Һәм өчен балалар анда күңел ачсыннар. Ләкин сезнең ашада шул оештыручыларга, шундый үзәкләрне ачкан кардәшләребезгә әйтәсе килә торган сүз, әлбәттә, бәяләрне бик каты күтәрмәгез. Чөнки менә 4 бала булгач, шунда килгәч, 4 балага яраббым күп чыга икән, аннары икенче балалар әти тагын барыйк дип сорагач, уйлый башлыйсың, барыйкмы, юкмы. Шуңа менә шушыны да хисапка алып, ул бер балалы гаилә китерә дә, уйната да, нишләтә дә, менә шул вакытта бу бит оптовый, менә оптовый булгач, оптовый скидкаларын да уйлап чыгарыгыз, рәхим итеп. Әлбәттә, без үскәндә шундый урыннар юк иде, без үзем Бөгелмә җигете булгач, без тауларда йөгереп, шушы агачларда менеп, күрше бакчаларга киреп, шулай үскән балалардыр. Мин гомумән теге Бөгелмә ул бит тимер юл, аның аша үтә, шушы тимер юлда чабып, җегетләр белән шулай үскән балалар без. Үзем дә менә шундый урыннарга кергәч, теге кая минем весларын кабул итәрлек урын бар икән, мин анда да керергә тырышам, балалар белән бергә уйнап алырга. Әйе, ул булмады, булсын иде, һәм шуңа күрә дуа кылабыз, шундый урыннар күбрәк булсын, һәм һәрбер бала шулай шатланып, карале бу безнең яшь вакыт, бәләкәй вакытлары дип шатланып үссеннәр, һәм аны сагынып искә алсыннар.
Уен белән ашау расписание буенча. Шуңа күрә инде безнең балаларыбыз бик кызак уйнаганнан соң һәрбер баланың әлбәттә инде ашыйсы килә. Һәм инде без белешеп киттек, шушы үзәктә бик яхшы кафеларда эшли икән. Һәм шуны ассызыклап үтәсе килә, хөрмәтле тамашачылар, биредә заказга хәләл ризыклар да әзерлиләр. Шуңа күрә рәхим итегез. Кафедан тыш әлеге үзәктә айрым банкет заллары да каралган. Һәрбер яшькә үзенчәлекле итеп бизиләр алар. Әйдәгез әле без дә танышып китик әле бүгенге яшь кунакларыбызны нинди матур банкет залы көтә икән алда. Биредә чыннан да бик күңелле. Балаларның гына түгел, хәтта без әти-әниләрнең дә кайтып китәсе килми. Ләкин ничек кенә булмасын, сәгать телләре алга атлый, ә без инде өйгә юл алырга тиешбез. Һәм нәкъ шушы урында тамашачыларыбызга файдалы булсын өчен психологтан киңәш сорап китик әле. Ничек итеп баланы елатмый гына шушындай күңел ачы үзәкләреннән өйгә алып кайтып китәргә мөмкин микән? Киттек, тыңлыйбыз. Әгәр дә инде сезгә баланы өйгә алып кайтырга кирәк икән, сез балага моның турында алданрак әйтеп куярга тиешсез. Өйгә кайтып китер алдыннан 15 минут калган икән, улым яки кызым, без 15 минуттан өйгә кайтабыз. Уенны туктатабыз да өйгә кайтып китәбез дисез. Аннан 5 минут үткәч тагын яңадан. Балам, 10 минуттан без уенны туктатабыз да өйгә кайтып китәбез дисез. Шулай итеп, инде тагын 1-2 минут калганда, улым, уенны тәмамла, без китәбез дип, баланы шушы үзәктән алып кайтып китәргә тиеш буласыз. Әгәр дә инде бала белән сезнең аралашу җипләрегез нык булса, ул сезне тыңлаячак. Һәм тыныч кына сез әкренләп кенә аны әзерләгән идегез, шуңа күрә ул тыныч кына уенны тәмамлап, сезнең белән чыгып китәчәк. Була ситуациялар, бала елап та калырга мөмкин, юк, бармыйм, китәсе килми, мин монда калам дип утырырга да, елап утырырга да мөмкин. Андый ситуацияларда инде сез җиңел итеп кенә, син беләсеңме, анда ниндидер вака да бар иде буга, әйдә карап килик әле дип, бәлки шулай итеп алып чыгып китәрсез. Бәлки әти машина белән уже килеп тә җиткән безгә, әйдә китик тизрәк дип, шулай да алып китергә мөмкинсез. Ләкин бу сүзләрне тыныч кына итеп, агрессиясыз, сүзегездән нык торып, балага әйтергә кирәк. Без рәхәтләнеп уйнадык, күңел ачтык һәм ардык. Шулай итеп без өйгә кайтыр юлга да борылабыз. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, бүгенге күзәтүләребез бер тик сезгә файдага булгандыр дип ышанабыз. Балам багалман тапшыруы сезнең белән бүгенгә саубуллаша. Хушыгыз!